Чираттагы кытлау сәламен без кабат Иске Кулатка районы Урта Терешка авылына юллыйбыз. Үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылаган Нурия Мунировна Магдееваны югары Терешкадан кодасы Радик Сабирович, кодагысы Фәрида Фәйзрахмановна, уллары Рәшид, карт кодагысы Камиля Сафиулловна котлап үз теләкләрен юллыйлар. Бүген киң күңелле, ылы йөрәкле, безнең барчабыз өчен дә бик кадерле булган кешебезнең матур юбилее. Сөйкле кодагыебыз бик акыллы. Җилләргә бирешмичә, куйган максатларына ирешеп килүе аның һәр вакыт безне сокландырып тора. Армый атлаган ат диясе килә аның хакында. Балаларында алар нәкъ шушы сыйфатларга ия булган кешеләр итеп тәрбияләгәннәр. Киленебез Гөлнараны үз кызыбыздай якын күреп, шундый матур бала үстергәннәре өчен дә рәхмәт укыйбыз. Кодагыйга кайчан гына килмә, ул сине ягымлы йөзе, җылы сүзе, сый тулы табыны белән каршы алып узатып тора. Кодабыз белән Раббым парлы гомердә, бала-оныклар бәхетенә шатландырып яшәтсә иде үзеңне. 60 яшь ул гомерләрнең көзгә авышкан иң тансык, иң куанычлы мәле генә әле. Алда алтын күзләре, аклыкка күмелгән кышлары бар. Алар да үз чиратында бәхет, шатлык, куанычлары белән килсен. Туар таңнарың тыныч, гомерең бәхетле булсын. Синең йөзеңдәге бәхет чаткылары сүнмәсен. Киләчәктә дә пар канатың белән тигезлектә безне сөендереп озак еллар бәхет, шатлыкларга төренеп яшәсәгез иде. Син һәр вакыт кешеләргә ярдәмчел, ачык йөзле, кулыңнан килгәнчә ярдәм итәргә тырышасың. Алдагы көнеңдә дә Ходай сине сәламәтлектән аермасын. Безнең кадерле, сөйкемле, матур кодагыебыз булып кал. Кодаларны кода итә белдең, хөрмәт иттең кеше, олысын, сәламәтлек белән тыйып яшә гаилә учагыңның җылысын. Кыштай моңлы, чәчәктәй саф, болындай киң күңелең, фәрештәләр саклап йөртсен, озын булсын гомерең. Сәламәтлек, озын гомер язсын, гөлкөләч һәм яшь бул хәзергечә. Күңелең синең күтәренке булсын, сөенеп һәм сөендереп мең яшә. Хөрмәтле Нурия Мунировна, юбилеегез мөбарәк булсын. Алдагы җыр якыннарыгызның бүләге булып яңгырасын. Кабул итеп алыгыз. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Кояш чыккан сәер итеп бүген, күзен кысып серле елмаеп. Туган көнең белән котлап балкыр, тормас инде бүген ул баеп. Туган көнең белән котлап балкыр, тормас инде бүген ул баеп. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Кояш кебек елмаясың бүген, нур сибәлә якын тирәңнән. Мәрхәмәтле җаның кояшка тиң, курыкмый ул усал җилләрдән. Мәрхәмәтле җаның кояшка тиң, курыкмый ул усал җилләрдән. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Дип кайгырма син, хәерләре белән өстәлсен. Яхшы хатирәләр калсын бары, үткәннәрдә калсын хәсрәте. Яхшы хатирәләр калсын бары, үткәннәрдә калсын хәсрәте. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган
Туган көннәр елга бер генә. Кызганычка туган көннәр елга бер генә. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең